Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Индустриаль педагогика көлиятеннән ерак түгел буш объектны сүтәләр элекеге ташландык бина урынында нәрсә булачак? Балалар мәйданчыгын өстәделәр, машина кую урыннарын киңәйтәләр, әмма дәгъвалар калды. Вандалар Зәп бистәсенең 1808 В йорты спорт инвентарен бузган. Шолда ташландык биналар кими бара, итек индустриаль педагогика көлиятеннән ерак түгел Зәп бистәсендә буш объектны сүтәләр. Исегезгә төшерәм, чыгарылышларда без аның турында сөйләгән идек. Студентлар һәм укытучылар аны шитләтеп үтәргә тырышалар. Элекеге ташландык бина урынында нәрсә булачак? Хәбәрчебез ачыклады. Хәзер бурында кайчандыр ташланды хәлдә калган 2 катлы бина булуның аның фундаменты гына хәтерләтә. Территория чистартылган, бүтән чүпчәр җыештырылган, буш объектның нинди булуы архивлардагы кадрларда гына калды. Аның тәрәзәләре дә, ишекләре дә юк иде, шуңа күрә теләгән һәркем эчкә керә алайды. Подвалда йокы урыннары, идәндә иске матраслар, одеяллар ята. Бу урынны билгеле яшәү урыны булмаган кешеләр үз иткән булуы да ихтимал. Бүтін жердә батык шишәләр, төзелеш һәм көнкүреш чүпчәрләре. Нам говорили, что тут какие-то странные люди ходят, да. Но мы такие, ой, ладно, мы там ходили туда-сюда. У нас там в другом здании физкультура была. И вот однажды мы идем, и там просто мимо заброшки проходим, и там собаки начинают на нас бежать. Мы как рванули, это было очень страшно. В вечернее время было страшновато проходить мимо заброшенного здания, потому что мало ли чего может случиться. А так, за счет того, что ее убрали, стало намного лучше. Студентлар һәм укытучылар я урау юллар эзләгән, я бу урыннан төркемнәр белән генә үтәргә тырышкан. Һәм шул ук вакытта педвуз бинаны законлы рәвештә сүтеп булсын өчен үзенә рәсмиләштерергә карар кабул итә. Мы студентам советовали идти вместе. Как-то таких случаев сложных не было. Бушлык урынында парковка булыр дип планлаштырыла, тик вакытлыча гына. На данном участке мы планируем строительство спортивно-оздоровительного комплекса с площадками под баскетбол, волейбол. В данное время этот участок будет использоваться под парковочные места для наших коллег и студентов колледжа. В этом году летом мы планируем огородить данный участок забором, для того, чтобы было безопасно. Шулай ук бирдә видеокамерлар, имин шәһәр камерлары урнаштырылачак. Киләчәктә дә бу урында зур төзелеш оештырылачак. Спорт сауыктыру комплексын сафка бастыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Балалар мәйданчыгын өстәделәр, машина кую урыннарын киңәйттеләр, әмма дәгъвалар калды. Зәп бистәсенең 1808 В йорты янында территорияны төзекләндерү эшләре төгәлләнеп килә. Әмма вандалар инде спорт инвентарен бозарга өлгергән. Халык белән хезмәттәшем очрашты. Зәп бистәсенең 1808 йорты янындагы территорияны төзекләндерү эшләре 1 апрельдә ук башланган иде, ремонт финиш сызыгында. Ләкин халык инде җитешсезлекләрне сизә. Төзүчеләр тротуарны яңарттылар, бордюрлар ясадылар, әмма шауларның дәгъвалары бар. У нас сломаны бордюры. То есть, когда заливали бетон на тротуар, на дорогу, по тротуару ездил специальный, который закатывает, получается, бетон, он по этим же бордюрам ездил и все бордюры сломал. У нас по схеме здесь есть, чтобы белье, полосы стряхивать. Это тоже не поставили. А белье сушить, на первом этаже, которые живут, белье сушить ни одной сушилки нету. Әмма вандалар спорт тренажерларының берсен бозарга өлгергән, боксер грушасын үзгәннәр. Эту грушу девчонки какие-то раскачали. И она сорвалась, они испугались, и упала эта груша. Әмма бу җитешсезлекләргә карамасан, кайбер шаулар яңарышларга бик шат. Вот спортивный появилась, домики маленькие появились, качели большие появились, дорожки красивые. А еще что? Еще что? Вот скамейки красивые, скамейки поставили. Шикарно стало, а то тут и машин не поставишь, и ничего. Парковочные места вообще классные, все супер. И расширено, и вообще комфортно.
Татарстан шәһәрләрен үстерү институтында безгә эшләрнең әле тәмамланмаган булуын аңлаттылар. Әгәр ниндидер җиһазлар зыян күргән булса, ишек алды территориясын кабул иткәнче аны норматив хәлгә китерәчәкләр. Кирләр киптерү өчен конструкция урнаштыру планлаштырылмаган. Проект турында фикер алышканда халыктан мондый сорау килмәгән. Келәмнәрне чистарту өчен җайланмас схема нигезендә булачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Уңыш куркыныч астында быел җиләкләр узган елдан берничә тапкыр күбрәк, ләкин һава торышы начар булу сәбәпле аларны ашыгып җыярга туры килә. Уңыш мул, әмма сыйфаты шик астына куела. Бакчачылар сүзләренчә, җиләк еш коелып, яуган яңгырлар аркасында чири. Карлыганга өлгерер өчен җылы көннәр җитми. Шул ук вакытта аларга бәяләр дә төште. Җиләкләр күпмегә арзанайда? Бу сорауга җавапны минем хезмәттәшем эзләде. Бакча кишәрлекләрендә җиләк, кура җиләге карлыган һәм шия мулдан үсә, ләкин начар һава торышы уңышны харап итә. Бакчачылар әйтүенчә, яңгырлар аркасында җимешләр җыеп алганчы ук чири башлый. Урожай очень хороший, но дожди идут. Если так и дальше будет такая погода, все, наверное, сгниет. Ну, будем надеяться, что все будет нормально. Но с клубникой мы последнюю неделю, все, она уже заканчивается. Дальше пойдет черника, земляника заканчивается лесная, она тоже уже перезревает, частично где-то гниет. Карлыганга кояш нурлары җитми, күләгәдә ул тәмен югалта. Һава торышы бигрәк тә кура җиләге куакларында чагыла диләр бакчачылар. Җиләк туп-туры җиргә коела, шуннан соң ашарга яраксыз була. На ягоде отражается, конечно, куст больной и малина мелкая. Солнышка нету и даже это Виктория гниет, вот эти тоже начнут сейчас. Хәзерге вакытта бәяләр былтыргыдан 100-500 сумга түбәнрәк. Сатучылары сөйләгәнчә, 2024 елда 3 литрлы чиләк карлыганга 2000 сум сораганнар. Быелгы сезонда исә аны 1400 сумга сатып алырга мөмкин. Кура җиләге 500 сумга арзанайган, бер стакан җиләк шулай ук 350 сумнан 150 сумга кадәр төшкән. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Компания РБТР.ру көнкүреш техникасы һәм электроника гипермаркетларын ача. Бүген Яршолыда палитра сәүдә үзәгендә яңа кибетне ачу тантанасы узды. 3 июльдән 6 июльгә кадәр кунаклар өчен кызыклы тәкъдимнәр дә каралган. Челтәр кибетләре РБТ.ру исемен очраклыгына алмаган, ул сатып алучылар өчен кибеттәге товарларга хаклар интернет челтәрләрендәге кебек үк түбән бәяләр дәрәҗәсенә кадәр киметелгән дигәнне аңлата. Девиз нашей компании «Делаем комфорт доступным». За последние 2 года мы открыли более 30 магазинов в Республике Башкортостан, в Республике Татарстан и Алтайском крае. А теперь открываем магазин в Набережных Челнах. Сатып алучыларның ноутбукларның, телефоннарның һәм планшетларның, феннарның, үтүкләрнең һәм тузан суыткычларның киң ассортименты һәм бәяләре сөендерәчәк. Бердә ире көнкүреш техникасын, телевизорларны, кер юу машиналарын, электр һәм газ плитәләрен, микродулкынлы мичләрне һәм җиһазларга урнаштырыла торган техниканы карарга мөмкин. Услышал об открытии магазина, приехал за комплектом встраиваемой техники. Цены на товар очень сильно удивили. Скидка на холодильник 10 000 рублей. Это при том, что цены и так демократичные. У меня сломалась стиральная машина, решила приобрести новую. Здесь очень большой выбор стиральных машин. РБТ.ру кибете палитра сәүдә үзәгендә 2нче катта урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. А что кушают чемпионы? Все самое вкусное. Нектарин 147,90 за килограмм. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.